Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Ҡура Йырмың каналын ҡараусы дуҫтар. Эфирда Йондоҙлы сәғәт программаһы. Һәм уның алып барыусыһы мин, Зәлифә Барлыбаева. Түҙемһеҙлек менән көтөп алған йәй үтеп тә китте. Йыл буйы көсөргәнешле ижад итеп, тамашасы өсөн генә хеҙмәт иткән артисттарға йәй көтөп алған миҙгел тиһәк яңлыш булмаҫ. Сөнки тамашасылар өсөн ал-ял белмәй эшләгән артисттар йәйен генә ялға китә. Әйткәндәй, Мәжит Ғафур исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры йылда йәйге ялға китер алдынан коллектив менән тәбиғәткә сығып ял итеүҙе улар күркәм йолаға әйләндергән. Быйыл да легендар театр 91-нсе ижад миҙгелен йомғаҡлап, йәйҙең бер матур көнөндә сираттағы ялын һабантуй итеп ойошторҙо. Иглин районының Ләмәт буйында гөрләп үткән байрамды беҙҙең Ҡура Йырмың каналының ижади төркөмө лә күҙәтте. Хөрмәтле дуҫтар, әйҙәгеҙ бергәләшеп һабантуйҙың уртаһында булайыҡ. Йәйҙең бер матур мәлендә Мәжит Ғафур исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры коллективы һабантуй урынына Иглин районының Ләмәт буйына юл алды. Бер ял итергә китеп барабыҙ, Аллаға шөкөр, отпускы башланды. Үткән һау йөрөп ҡайтырға яҡшы. Артисттарҙың ярты ғүмере тәгәрмәс өҫтөндә үтә тиергәле була. Гастроль һәм фестивалдәргә, ғөмүмән оҙон юлға сығыу улар өсөн көтөп алынған бер мәргән. Юл менән өйрәнгәнбеҙ, юлда йөрөп күнеккәнбеҙ. Юл беҙҙең өсөн ҡайҙалыр алыҫҡа саҡырып торған бер нәмә кеүек. Бәхеттең бер өлөшө ул беҙҙең, яҙмышыбыҙҙың бер өлөшө. Яҡтылыҡҡа саҡырып торған бер өлөшө. Автобусҡа ултырып, йыраҡ ҡына юлға китәһе килеп тора һәр ваҡыт. Ҡыҫҡа ғына юлға бер Юматовға ғына барып килә, йырағыраҡ китәһе килә тип. Шулай күнегелгән йәштән йөрөп, оҙаҡ юлдар йөрөп, шуға күрә әле бына беҙҙең күмәкләп шулай коллектив менән сығыу үҙе бер байрам, үҙе иҫтә ҡала торған бер байрам. Ошо юлға сыҡһаң, ошо юлға ҡарап барыу минең күңелемде асып ебәрә. Минең күңелем нисектер күккә осҡан һымаҡ була мин. Юл ул беҙҙең ниндәйҙер теге символ һымаҡ ул. Был юлдар беҙҙең өсөн бәхет юлы ғына ул, бәхет юлы ғына ул. Элекке ваҡытта беҙҙә айыҡ шоферҙар булмай торғайны. Элекке гастролдәр ваҡытында, менә беҙҙең башлаған осорҙарда. Менә шундай хәлдәр иҫемә төштө. Менән һыу юлы менән йөрөп ятабыҙ. Шулай ҡайһы яҡтарҙа йөргәнем хәтеремдә түгел, ниндәйҙер бер таулы урындан. Теге эскән шоферға әҙерәк кенә замечаниелар әйткәндәр ине ул артисттар, Зәки Арыҫлановаларында, теге Ғата Арыҫлановтармы инде, шулай хәтерләйем. Теге рус егете рулде ташланы ла, тауға таба төшөп китеп барабыҙ, тауға түбән, был яҡта буа. Машина менән, автобус менән. Ул ваҡытта автобустарҙа ҡырҡ ине бит инде, теге коробка автобустар ғына ине. Шунан беҙ рулһеҙ шофер артҡа барды ла ултырҙы үпкәләп. Шунда арабыҙҙан хәтерләмәйем кем булды.
рульгә ултырып, тормозына басып, әкрен генә итеп төшеп киттек. Шунда безнең үлеп терелгәнлек менә безнең артистларның гомере гомумән гастрольгә сыкһак, менә машина йөртүчеләрдән, водительләрдән зависит дигәндәй. Ә хәзер Аллага шөкер дип әйтәһе килә. Менә безнең эсмәй торган, үз эшләренә серьезный карай торган. Шуннан артистларга замечание яһыйлар, семечка шаһарга ла кушмайдар. Менә үзенең ошо автобусын үзенең фатиры күк тоткан водительләр безнең театрыбызда эшләй. Инде күз генә тимәһен. Һабантуй саҡ урынға китеп барғанда, театр коллективы егеттәренә Алмас Амировтың юл буйына төшөп киткән машинаһын күтәреп сығарырға тура килде. Бәхеткә күрә машинала һәм уның пассажирҙары ла имен. Һабантуй урынына барып киттек дигәндә генә, легендар театр барған автобус батҡаҡҡа батты. Халык мәкалендә әйтелүенсә, күмәк көс яу ҡайтара тиелһә лә, автобусты батҡаҡтан күпме генә этеп сығарырға тырышһалар да, бер нимә лә килеп сыҡманы. Коллективҡа сара урынына йәйәү генә атларға тура килде.
Мәҗит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры оештырган һабантуйда ат сабышы һәм һыргалыкка үрмәләүдән тыш, борындан килгән бар халык уеннары ла шартына килеп үткәрелде. Ятып калгансы атып кал дигән ният менән барыһы ла уеннарда әйдәм катнашты. Бұл сараны оештыручылар байрамга җитди әзерләнгән һәм һәр уенда катнашучыларга кыйммәтле бүләкләр каралган. Yılların uyanamadan ikincisi ölüşün başlaydı. Yumurtkalar bilen yürüyünüz. Быйыл бигрәк тә матур, сөнки ошо тиклем матур күркәм Ләмәт елгаһы буенда ысын һабантуй оештырабыз. Быга тиклем сыга торгайны һәйбәт, ләкин менә ысынлап та ошо тиклем призлар алып, ярыштар һабантуй ысын формаһында безнең улай үткәргән юк ине, ярыштар бар ине. Шуңа күрә быел бигрәк тә үденсәлекле, бигрәк тә күңелле. Мәскәүдән укып кайткан яшьләребез, шул тиклем итәгатьле балалар. Ошо балалар белән бергә тиңдәш булып эшләп йөрүләр үзе зур бәхет. Шул тиклем менә кеселекле улар, күңелдәрен асып, янеңә керердәй булып хөрмәт итеп менә шулай торалар. Улар менән бергә бер рәттән эшләп йөрүе куанычлы ла, мәртәбәле. Театр коллективының күбе һабантуй уртаһында кайнаһа, кемдердер һыу буенда кояштан касып, күләгәлә утырһа, икенчеләре иһә казан тирәһендә төшке аш әзерләнә.
Хайдар ялыты буламы? Буламы? Нишләп булмаһынды? Үзеңнең йирең, үзеңнең илең, үзеңнең телең, үзеңнең әһәм елгаһы. Моны русат сим дип бирәләр. Моны Үзеңнең дусларым диген. Үзем дусларым моны әле танышу торады. Моны бул танышулар ул мәңгелек нишен дигәндә табигать ул кешене тудыра, тәрбияләй һәм мәңгелеккә дуслаштыра. Иң бөеге бүгенге көндә ул табигать. Нишен дигәндә ул табигать аның теле юк. Моның хөрмәте зур. Һаваһы ниндәй? Һава ниндәй? Дуслары ниндәй? Моны ултырабыз, рәхәтләнеп көлеп. Өч әйбер бар. Ул йер, һау, кояш. Моны өч таган алар. Ошо өч таган кешеләр һәрвакыт ям бирә, юн бирә. Моны шуның өчен табигатьтан аерылгыһыз яшәһеннәр кешеләр. Кайбер кешеләр әйтә, артистның тормышы ул сахна гына дип. Ахыр артистның шәхси тормышы булырга тиеш. Ул тулыкканлы тормыш булган өчен буның гаиләһендә яхшылык булырга тиеш булган. Гаилә тормышы баласыга һала булырга тиеш. Шул вакытта, әгәр дә уның гаилә тормышында ниндәйдер етешсезлек Дарулай икән, шул аның профессиясен саклап та башка кешеләр бар. Әмма ләкин мин уйлыйм, артист күбрәк уйларын, хисләрен сахнага менә. Шуңа күрә, әгәр дә һәм гаилә кuraһын икән, мин хәзер 70 яшькә җиткән картышны әйтәләр. Һинең иргәңдәге тормыш иптәшең сахнага һине көндәшергә тиеш түгел, чөнки бер сорында сахна бара. Һәм ике сорныла. Шуларның гаилә дип әйтеп булмый инде. Икеһенә лә тигез көч бүлергә тырышам инде. Чөнки бuna уйлайбыз, синең бала-сагаларың булмаһа, иргәңдә якын кешеләрең булмаһа, танышларың булмаһа, уже шунда белә инде. Синең тормышың тулыкканлы булдымы, юкмы? На старт! Внимание! Марш! Каты итеп эшләһәң, ялдым тәме була. Әгәр дә эшһез ыдалап йөрһәң, ялдым да тәме булмай. Әйтәләр бит, батырга ла ял кирәк дип. Шу батырларса эшләйһең дә һәм ялың да шул тиклем тәмле була. На старт! Внимание! Марш! Мин топ менән ярышып өченче урын алдым. Низира Хайруллина Урал Аминов гастрольләр буенча рекорд кылган. Бу дөресме? Был ысынлап та дөрес, безнең артистлар арасында быелгы яйке сезонда явыр алдынан гастрольләрдә иң күп Минзәлә апай һәм мин булдык. Шулай туры килде безнең репетицияларда. Кемдер репетицияларда катнашмай, репетицияларда юк, шулар концертларга йөри бит инде. Яйке ял алдынан. Шулай иң күп без Минзәлә апай менән булдык. Уйынсык кына булһа ла, уйнап кына булһа ла, менә кешенең нәмәкәйгә дәртле икәне күренеп кала бит инде. Менә көрәшче егетләребезне хәзер барлаясакбыз бит инде безнең театрда. Көрәшче егетләр Казанга барып бер егетебез безнең көрәшеп урын алып кайткан инде. Менә нидә фестивальдә. Бию буенча ла бит инде безнекеләр. Бию буенча безнекеләр беренче урында алып кайтканнар. Менә шундай йыеннарда күренә инде кешенең дәрте күренә. Ел буе көсөргәнешле ижади хезмәт, бuna шунда
мезгил адагында бир нерсе булмаган хамак. Бит мына ял итеп, тагы ял итергә сыккан хамак шулай бит. Ысынында улай түгел бит инде. Мына бүгенге ошо табигатькә сыгуу, ул шундай күңелгә хузурлык. Мына бүген 31 градус күңелдә шундай шатлыклы хәл. Біздің әліктен де коллективта шындай мотор юла бар ені. Мерге тамылаңыз теплоходта бірнеше ел сағат үйреніп, шулай ял ету базаларына сыққаны болды. Шулай театрдың бинасындала мезгилге йомғақ яһау юлаһы бар ені. Ләкин мына нәқ Һабантуй рәвешендә узгару ул быел шундай башка килде. Чөнки безнең театрда теге спектакль алып барганда, онда башкорт рухын сагалдырган, безнең гөргәдәтләрне сагалдырган спектакльләр байтак. Ул башкорт туен алып баракта, Нәркәс, Шәүрәкәйдә алып баракта, онда инде милли рух, милли булмыш ярылып ята. Шуңа күрә безнең башкорттың канында табигатькә сыгу табигат балалары. Шуңа күрә быел мына халыкты ул эш барышында төрле хәлләр була, эмоциональ ниндидер кисерештәр дә була. Мына ул табигатьтә ул барыбыз да бер булып, бергә уендар уйнап, шул ниндидер эске тирлектәр булса, улар да хәл ителә. Без бер-беребезгә дус һәм иптәш. Рамадан, ял окшаймы һиңә? Нимәһен ныгракшаны? Это мана нәкәй. Нәкәй. Хәвинде. Хәвинде. Аралашты, сөйләште, Это каранак. Нәкәй. Ярыш каранак. Агайдар ярышты ибет. Һин дурагыз кем булырга теләйсең? Мин дурагыз. Банкта эшләйм. Банкта акча яратаңмы? Бүгенге байрам ысынмагыраһында театр Һабантуйы минең карашкама түгел, бар коллектив карашына бик тә килеп сыкты шикелле. Чөнки барының да кәефе һәйбәт, шәп һәм иң беренче сиратта балалар өчен, безнең актер балалары өчен үзе бер зур байрам булды. Бар ярыштарда әлбәттә актив катнашу булмады, ләкин бер генә ярышта катнашуым менән мин бик шатмын. Шул катнашуымда инде Һабантуйдың, менә ошо байрамдың бар матурлыгын, бар ярыш кәефен тоеп калдым. Biz buna başlanık zadel işleniginde bu sezonun adagında Arslan Yanbekov Hazina degan әйберді қоясақ күзгілікті Салат Абузаровтың ол Хыялы деген спектакльді қойғайын, ол автормен бірге бuna бик оңышлы келіп шықты һәм дауам еттерге тілек білдірді.
бергә эшләүдә. Шуннан мин айтылган төндене көзгелектә сыгармын дип уйлайм инде. Ахунан дальше еще пландар бар. Фидан агай Гафаров менән Нурия апай менән бер спектакль куярга ният бар инде. Шул шәхестәр тормышынан уны безнең поэтесса язды. Ну, әле пока секрет инде, ул роман формасында, повесть формасында. Шуны пьеса итеп әйләндереп эшләп ятабыз. Артабан байрам көрәш менән дәвам итте. Һабантуйдың төп бүләге һарык, борындан килгән юла буенча иң оста көрәшсегә бирелә. Бында да театр ир-егетләре ситтә калмады һәм һәр кем үз батырлыгын һынап карады. Мына әлегенә һин үдеңдән зур кешене, өлкән кешене алып ташланың. Дөрес әйткәндә, икенче класстан бирле, икенче сыйныфтан бирле сыгыш яһаган юк иде. Онда ла бер үдеңдән дәүрәк бер класска киткән егет менән у ертәл görгән егет. Тигем, үтә күтәрә алып ташлар багайда ая инде. Шуңа мин янем китеп күтәргәйнем. Борылып өлгермәнем. Искә төште минем ике зургымын. Шуны аркатып кабырга әдер имгәтте инде. Бүгендә агай әдрәк бер имгәт әвереп куйды, ләкин үз каманы сөнки сынапта. Яшьлек шул дәрт теге. Теләк дигәндәй хәдәсәр тора әлбәттә теге. Каваныслы үзебезнең халкыбызның гореф гадәте тәрнән бере, ягъни көрәш халкы милли уен төрө төбәклектә бар инде көрәш әйме. Шуңа күрә атайымдарым минем көрәшкән, хататайларым, агайларым көрәшә торгайны. Коллективка бүләк итәм. Хәзер куябыз да ашайбыз. Быелгы яй битендә шундай матур һабантуй менән башланды театр менән. Һиңә әле һабантуйда нинди тәэсиратар? Без беренче мәртәбә был Иглин районында ошо җирдә һабантуй үткәрәбез. Буга тәклим икенче җирдә булдырган. Әмма быел нимә һәм охшай бында нисектер табигатькә без якынбыз. Бuna hava ırgala, insektir ikinci türlü bunda hava koyaşıla bugün ikinci türlü hamak. Hem elbette artistlerden keyiflerle bir körkem. Şol yağımdan bugün nık akşay. Kinye durağız kim bulur gavli? Bu kinye bitmedi. Kinye minin oğlum eye. Kim bulan oğlum? Min bulan futbolist и yarısı. Yarısı bulan mı tehin? Artist bulan mı? Ninde yerde bayırlayın oğlum? No, kim proktardı. Ya başka bir yerde yerler mi?
Не. Я... Башкорттар китте башка. Не, мен хатверлен. Давай иярлы аттар. Иярлы ат без менгенде, ау буллыгыз хейген yerде, илсакыра изге яуга, калыс билдерде, булманы яш. Башкорт? Кайдарды. Висла Атысырды изге яуга. Атысырды изге яуда, висла одердуна тиган, алыс ердерде. Афарин. Ярдарда Фируза үдүм уратам тинеге. Үдүм. Кала жеринде булгасын сектор тил барыбырда руссага үйрөнүп кетиле. Балалар бигрәк тиз битинде руссага үйрөнөлө кетиле. Шуга күрә тилди унутмаһын дип тырыша беренде. Biz шул тиклем күмәк бер икән. Biz шул тиклем дәррәү, мин яшьтәргә хакланып ултырдым. Бүген көрәш буенча безнең Миякә егете, безнең Дим буе егете беренчелеккә алды бит инде. Ул Руслан Хасанов өчен куанып ултырдык. Шуның без менә мәсәлән аркан ярышында катнаштык mesela. Еңелдек. Еңелдек. Безнең апайдар теге як безнең каршы якта бит инде безнең апайдар сыккайны. Теге безнең костюмершалар реквизит цехынан дәү генә апайдар. Әмма ләкин ярышып без еңелеп куйдык. Еңелеүебезнең сәбәбе шунда, актрисаларга бит инде теге вес өстәмәс кирәк, артык ашарга кирәкми. Менә шу яшелсә емеш белән туклануның калсафаты булды ул. Гәрләндерде, конечно, гәрлән. Алдан әзерләнү булманы, ит ашап әзерләнгән булса, барыгы булган булыр. Гәрләндерде, әмма ләкин яйлап кына теге аташлы итеп әйтәгәндә ул нидән. Шулай да катнаштыгыз бит? Катнаштык инде, бейенник менә рәхәтләнеп магайттык бит инде. Менә мин бию марафонында катнаштым әле. Беренче тапкыр катнаштым, ондай марафонда үткәрелгән юк иде әле. Бүген гомумән Һавантуй ярыштарында катнашу ул менә көрәшче сифаты, кешенең көрәшче сифаты булу дигәндә аңлата бит. Менә ошо яктан бына карап йөрибез әле Наурыз фестивалендә Казанда бар төрки телле халыктар, актерлар йыелып бына шу күркәм Һавантуйда катнашкайнык, онда без бөтенләй катнашманык. Әйбәт. Ләкин бүген дә менә бер генә ярышта катнаштым, үзем өчен әйтәмен инде. Гомумән бына ошо катнашу ул көрәшче сифаты, шуның өчен үзегездә булмаганда ла булдырырга кирәк дип үзем өчен ниндәйдер мин дә һиңа кушылып әйтәм, ул сәмләнү тудыра. Сәм тудыра кешеләр. Ул ысынлап та бик кирәк икән бына. Шундай сыгып, шулай итеп ял итү, ысынлап та сәмләндерү кешене бик тә килешеп калды ул. Сын мәгънәһендә ысынласа бөтә ярыштарда кем катнашкан, мин ихлас күңелдән яхшы яктан көнләшәм, чөнки ул теге ниндәйдер үзеңдә тулкынлану, адреналин өстәй бит. Шул яктан бөтә нервлар, бөтә нидән ял итә дип әйтәм мин. Шуның өчен киләсәктә фәһем алып без икенче Һавантуйда белмәйм. Бүген менә иртән ямгырлап, болытлап торгас бик тә күңел кителебрәк, нимә булыр икән сирәкәй дип шомланып килһәк, әмма ләкин Ходай Тәгалә безгә бик тә бына ни күрһәтте бит инде. Табигать бик тә уңай булды, нык эсендә халкында түгел, бик тә шатбыз. Һабантуй кызгандан кыза барды. Бер кемдә ярыштардан ситтә калмады. Башта катыкка тыгып 5 сумлык тимер аксаны сыгару күк халык уйныла зур кызулык белән барды.
Yırlap koyma, hatırlatır seni. Башкирская плясовая. Ләмәт буе гөрләп торды. Һабантуйды артабан бейү марафоны дәвам иткән. Карап торам да, мин шатланып торам. Сөнки буна күрәһегез үзегез бит безнең яшьләребез күп. Театрда буна күп яшьләр килделәр. Шуныһы буна мин рәхәтләнеп, мин кинәнеп карайым уга. Сөнки безнең арттан килгән поколение бауын дип әйтәбез бит инде. Уларга калдырабыз бит инде буна эстафетаны. Шуның өчен буна безнең театрда улар дәвам итә. Театрның тарихын, уның иҗадын улар дәвам итәргә тиеш. Һәм шул ук вакытта буна урта буын артистларда безнең ныклап кына буна әле нык торалар, нык эшләйдәр, буна матур образлар тудыралар, репертуарда катнашалар бик әүдем. Һәм шул ук вакытта олылар да бар безнең. Буна шундай преемственность поколение диләр бит инде. Буна безнең театрда шул нәмә хаклана килә, Аллага шөкер. Шуның өчен без буна үрнәк булып торырга тиеш. Без үзебезнең театр сәнгатен югары биеклектәрдә без уны үстерергә тиешбез, һәм без уны хакларга тиешбез, һәм киләсәк буыннарга без уны тапшырырга тиешбез һәм үстерергә әлбиттә. Бұл тормыш мына бір түрлі булһа сәхнә безнең хыялыбыздагы тормыш. Һәр кем шундай яшәргә теләй, шундай икенче тормышы булуын теләй. Буна безнең шулай ике тормышта яшәгән күп, һәм үз гомеребезне үзебез озайтып яшәгән күп. Минем өчен буна шулай. Сәхнә ул хыялдагы тормыш. Әгәр дә тормышта ниндәйдер кыенлыктар булган хәлдә лә, буна сәхнәгә сыгып, үзеңнең яраткан ролеңде уйнап, тамашасы алдында бер 2-3 минут баш иеп торасың икән, тамашасы һиңә кул сәпәкәй итә икән, бөтен кайгы хәсрәтләрең, авырлыктарың онытылып китә. Буна сәхнә шул ул. Сәхнәгә килгән кеше сәхнәнән китә алмай, ул уның менән агулана һәм адакы гомеренә тиклем шул сәхнә менән яшәй. Ни өчен артистлар пенсияга киткәч тә бирешә башлайдар, буна шул сәхнә итмәгәнгә бирешә башлайдар. Тамашасыннан энергия алмаган өчен. Хәзер 7-нче пар. Unutmayınız поддерживать итәргә әйдәгез. Dumanlı bir
підвела, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розум звела. Шулай итеп Мәҗит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт драма театрының матур традициягә әверелгән байрамы дискотека менән тамамланды. Батырга лаял кәрәк дигәндәй, ел буе көсөргән эшле иҗат итеп, хезмәттән арынмаган театр әһелләре ысынлап та шәп ялганлады. Диски лапочки, идите скорей сюда, танцевать, словно бабочки, будем до утра. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, әле генә һез Мәҗит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының Иглин районының Ләмәт буенда гөрләп үткән Һаван туен караңыз. Тагы да театр турында тулырак мәгълүмат белер өчен без студияга Башкортстанның һәм Рәсәйнең халык артисты Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты, театрның директоры Хөрмәтулла Үтәшевне кунакка чакырдык. Һаумыгыз, хәерле сәгатьтә, Хөрмәтулла Газали улы. Менә әлеге вакытта шундай ялдан һуң, Удайлы ялдан һуң театр коллективы эшкә сыкты. Касан 92нче иҗат мизгелдә сыласак? Безнең артистларыбыз төрле ердә, кем Төркиядә, кем Кырымда дигәндә, кем туган авылында бесән сабып, табигатьтә ял итеп, менә иң хызганып мизгел башларга торабыз. Алла бирһә 23 сентябрь көнде Урал Батыр исемле әсәр менән мизгел башлап ебәргә торабыз һәм хәзер инде матур юлга әйләнгән мизгел аскан көнде 12 сәгатьтә театр алдындагы майданда тамашачыларыбыз өчен йыр, моң, бейеү һәм спектакльләрдән өдөктәр, шулай алда торган пландар хакында һөйләп уларга таныштырырга һәм быел бик матур бер сюрприз әзерләнек. Буны әле генә Урада гаете узды һәм шуга айканлы, Алла бирһә, тамашачыларыбызга дини китаптарда бүләк итәргә дигән теләктәбез. 92нче иҗат мизгелендә яңа премьералар көтеләме? Алла бирһә, менә әлеге көндә безнең театрыбызның баш режиссеры Айрат Әхтәмулла Абушахманов Мостафа Кәримнең Ай тотылган төндә исемле әсәре менән әсәре өстендә эшләһә, ул октябрь адагында премьера көтелә. Шулай ук бөтәбезгә лә билдәле СССРның халык артисткасы Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты, театр итүдә бик күп көч салган, заманда җитәкчеләр булып эшләгән Гүлле Арслан кызы Мөбәрәкованың Алла бирһә 19 ноябрь көнде Панама дигән түңәрәк байрамы көтелә. Шуңа күрә ул бик үзенчәлекле узмакчы, бөтә театр һөйүчеләрне сакырабыз. Шулай ук театрыбызның какалы, уның бөтә драма әсәрләре театрыбызда куелып килгән Башкортстанның халык язучысы Нәҗип агай Асанбаевның да ноябрьнең уртаһында 90 яшьлек юбилее. Бұл инде безнең театрыбызның өчен генә түгел, республиканың театр эшмәкәрләре, театр һөйүчеләренең дә олы байрамы. Шуңа күрә бұл сарала без генә түгел, Салават, Сибай һәм Өфе каласы театрларла берлектә, Алла бирһә, үзебезнең агайыбызның Нәҗип агай Асанбаевның юбилеен үткәрергә планлаштырып торабыз. Яңа елга тиклем безнең планнарыбыз бик зур, менә 4-5 юбилей булһа, һәм шулай ук 4-5 өр-яңа премьераларда көтелә. Димәк, артистларга эш җитәрлек. Шулай, унан тыш әлбәттә без гастрольләргә лә планнарыбыз зур. Менә 6-7-29 октябрьгә күчсәк, шулай ук Силәбелә, Аргаяш, Коншак районнарында ла ситтә яшәгән милләттәшләребезне лә онытмайбыз. Уларга ла үзебезнең өр-яңа премьераларыбызны алып барып күрһәтеп, үзебезнең телде, гореф-гадәтләрне онытмай, милли рухта уларны үстерү өчен шулай ук сит төбәктәрдә Силәбелә гастрольләребезне үткәрәсәкбез. Менә шул алга куелган зур планнарны 92нче иҗат мизгелендә аткарып сыгарырга насип әйләһен Ходай Тәгалә. Рәхмәт әйткәндәрегезгә, димәк, безнең Башкорт театрының иң көсөргәнешле мәле буласак. Һәм хөрмәтле тамашачылар, Мәҗит Гафур исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының 92нче мизгеле 23 сентябрьдә асыласак. Шулай итеп спектакльләргә килегез.
Хөрмәтулла Газали улы, безнең студияга килеп шундай яңалыктар әйткәнегез өчен һезгә зур рәхмәт. Чакыруыгызга рәхмәт. Һәм тамашачыларга әйтеп китәм, бүген безнең студияла Башкортстанның һәм Рәсәйнең халык артисты, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты, Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт драма театры директоры Хөрмәтулла Үтәшев булды. Ә без һезнең менән киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау булыгыз.